Сишәмбе көнне Мөслимдәге Җәмигъ мәчетендә имам хатиблар катнашында җыелыш узды. 2 айга сузылган чикләүләрдән соң сөйләшер сүзләр дә, җиткерәсе фикерләр дә шактый җыелган булып чыкты. Районның имам мөхтәсибе Расих хәзрәт Каюмов иңелек Рамазан аенда башкарылган игелекле гамәлләргә йомгак ясады. Җәмәгать намазларын укуга бәйле таләпләр белән таныштырды. Җыелышта Нурлы мәчет район конкурсына старт бирелде. Аллаһ йортларын җыештыру, тирә-юнен чистарту, чәчәкләр утыртуны күздә тоткан бәйге 30 июньгә кадәр дәвам итәчәк. Бәйге шарты буенча мәхәлләләрдәге мәчетләрнең тарихын, аларда хезмәт иткән хәзрәт һәм абыстайларның исемлеген барлау, ислам динен популярлаштыру юнәлешендә башкарылган эшләрне күрсәтүдә бурыч итеп куелды. Бу зур эштә имамнарга урыннардагы мәдәният һәм мәгариф хезмәткәрләре белән кулга-кул тотынып эшләргә тәкъдим ителде. Бик урынны һәм әллә кайчан кирәк, чөнки бу имамнарыбыз безнең ничаклы эш күтәргәннәр, тәрбия кылганнар, әхлак мәсьәләсенә барганнар, авылдагы тәртипләрне фақат имам белән старосты гына алып барган, ул гына да түгел. Метриканы тутырып барганнар, бу загыз мәсьәләсендә үтәп барганнар һәм дә җәмәгатьчелек белән җыелышлар җыеп, авылдагы тәртипне тотып торганнар, бурларны тәрбия кылганнар. Бу кешеләргә һәйкәл куярлык бүген әйбит. Расих хәзрәт Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте игълан иткән ак кагазгә яңа тормыш хәйрия акциясе белән дә таныштырды. Макулатура тапшырудан кергән акча ярдәм фондына тапшырылачак. Безнең гәзитләребездә, журналларыбызда, башка китапларда календарлар бар. Аллаһ исемнәре язылган. Менә буларны алып, аерып, аны инде я яндырырга кирәк, я булмаса җиргә күмәргә кирәк. Әгәр дә бик нык искергән булса, әгәр дә бик нык искермәгәннәр икән, аны инде мәчетләребезгә алып килеп, өйрәнеп, бәлки ул берәр төрле тарихи документ булырга мөмкин. Россия мөслимәләр берлегенең Татарстан бүлеге башлангычы белән бәхетле бала хәйрия акциясе бара. Имам хатибларга үз мәхәлләләрендәге мохтаҗ гаиләләргә тапшыру өчен үз киемнәре тәкъдим ителде. Аз киремле гаиләләргә, күп баласы булган гаиләләргә ярдәм йөзеннән бушка мәчетләргә таратыла торган ярдәм бу. Бүләкләрне без гаиләләргә бушка таратабыз һәм аларның тормыштагы авырлыкларны әз генә булса да җиңеләйтү максатыннан эшләнә торган эшебез бу безнең. Мы из числа многодетных семей. У нас 5 детей. Самой старшей дочери 10 лет, младшей дочери 10 месяцев. Мы пришли в мечеть, получили помощь от организаторов. Спасибо вам огромное. Самое главное, хвала Всевышнему за то, что Он дает нам ризык, дает нам пропитание. Спасибо всем огромное. Динебез исраф итүдән сакланырга өндий. Соңгы елларда яхшы хәлдә сакланган киемнәрне җыеп, мохтаҗларга өләшү буенча да күп эшләнә. Иске Карамалы җирлегендә дә бу игелекле эш хуплау тапкан. Her yılını diyerli, her vakit diyerek mine özümüzün liderlerimizde, müslümanlarımız neler özlerinin gayrelerinde bulgan eybirlerini her vakit tapşırarız. Özümüzün avlumuzda da bir köp muhtaçlarımız. Mındı aksiyelerde gene tugul her daim, her günü, her nide güzellerimizde tutup, şuşlayıp özümüzün yakınlarımızda muhtaçlarımızın siyindirip yaşarken nasip eylesin. Bizim dinde, İslam dini şuşu yardımga, yumuşaklığa, merhametlikle kurulgan. Бәхетле бала хәйрия акциясе яңа гына бәби алып кайтучы гаиләләрне сөендерүне дә күздә тота. Балаларга мәчетләрдә исем куйганда бүләк итү өчен кием комплектлар тәкъдим ителә хәзер. Энә дә бүләк, дөя дә бүләк ди халык мәкале. Кичкенә ярдәмне дә зур итеп кабул итик. Үзебез дә игелекле гамәлләр кылып яшик. Әлфинур Даңманова, Айрат Фазилов, Мөслим телевидениесе.